Мәхәббәт еллар аркылы сынала диләр. Үзләренең хисләрен гаилә буларак 35 ел сынап килүче Мәрҗән туйлы яшь парларны, Яңа Зимница авылында гомер кичерүче Рафаэль Мунирович һәм Разия Дрекибовна Насыровларны экраннар алдына чакырып алам. Аларны гүзәл гомер тантаналары белән котлап, Мәскәү шәһәреннән тапшыруыбызга котлау хаты килде. Суюновлар гаиләсе, кызлары Гөлшат Рафаэловна, киявегез Ринат Сергеевич, кодагыз Сергей Камалович, кодагыегыз Найля Митхатовна, уллары Рафаэль, кызлары Алина гаиләсе белән ихластан Мәрҗән туегызга матур теләкләр язганнар. Әтием белән әнием гаҗәеп матур пар. Алар мәктәп бусагасын бер сыйныфка икәү атлап кереп, 11 ел буена бер парта артында белем алганнар. Аларның дусларча аралашу мөнәсәбәтләре мәктәптән соң гашыйклар мөнәсәбәтенә күчеп 7 ел буена сузылган. Очрашып, үз хисләренең чын икәнен аңлап, алар матур гаилә корганнар. Татылыкта өлкән улларын, абыем Раилне һәм мине тәрбияләп үстерделәр. Әткәй белән әнкәй икесе дә бик тырыш кешеләр. Әтием күпне күргән шәхес. Әфган сугышын узып, ил алдында намуслы бурычын үтәп кайтып, гомере буе туган авылының колхозында хезмәт итте. Алдынгы эшче, булдыклы тракторист, техника сөючән ир-ат. Әнием дә үз авылында бүгенгесе көнгә кадәр мәдәният йортында эшләп килә. Берсе йорт хуҗалыкта баш булса, икенчесе өйдә пөхтәлек булдырып, гел табынны сый-хөрмәт белән тутырып җылылык тудыра. Мин алар алдында гомере буе бурычлы булып калырмын. Чөнки мине дә, абыемны да алар күркәм итеп тәрбияләп үстереп, икебезне дә укытып, олы тормыш юлына чыгардылар. Бүгенге көндә без икебез дә үз гаиләләребез белән яшәп киләбез. Хәтта әткәй белән әнкәй, әби белән бабай статусында йөртәләр. Туган якларга еш кайтмасак та, күңелебез белән барыбер анда. Көн сайын аралашып, шалтыратышып торабыз. Газизларым, ихластан котлыйбыз сезне матур, энҗе туегыз белән. Иң мөһиме, авырамагыз. Сез исән булсагыз, без дә бәхетле булырбыз. Кадерле кода һәм кодагый, Алланың рәхмәте белән ис итмәгән җирдән, әллә нинди күп чакрымнар аркылы туганнар булырга язган. Бүген сезнең энҗе туегыз. Сезгә карап торабыз да берне аңлыйбыз. Сез бик күпләргә үрнәк, сабыр пар. Бер-берегезгә карата хөрмәт, игътибар күрсәтеп, күз карашларыгыз аша һаман мәхәббәт җырлап яшисез. Бүген бәйрәмегез уңаеннан алтындай кызыбыз, Гөлшатыбыз өчен дә рәхмәт әйтәбез. Аллаһы Тәгалә сезгә алтын, бриллиант туйларыгызны да каршыларга язсын. Пар канатларыгыз кайрылмасын, тигез гомер кичерегез. Пар күгәрченнәрдәй гөрләшеп, татулыкта яшисез. Парлы гомер матур диеп, мәхәббәттә яшнисез. 35 ел гомер узган, бергә гаиләдәй булып, каршылагыз туегызны шатлык, бәхеткә тулып. Балалар рәхмәтләр укып, яратабыз ди сезне. Озак кына каршылагыз, кайткачтан өйдә безне. Иң матур парлар бит сез. Бар галәмдә, дөньяда без дә бәхетле булырбыз, яныбызда сез барда. Хөрмәтле Рафаэль Мунирович һәм Разия Дрекибовна, чын күңелдән энҗе туегыз белән котлап, балаларыгыз юллаган музыкаль бүләкне тапшырабыз. Бәхетле булыгыз. Бәхет ачкычларын табу, тормышның зур мәгънәсе. Ачкыч көндә шулдыр инде мәхәббәтнең иясе. Üzülüp yarattılar, sevip can attılar.
bäxtli bolulary üzülüp yaratulary süýüp janatulary şuldur bu dünýalardan bäxtli bolulary iki ýagymdan ferişten Etiyenin bulsan Tustuğanlar yanda bulur Yerdem kulların susar Üzülüp yarattuları Sevip janattuları Şuldur bu dünyalardan Bäxtli bulurları Üzülüp yarattuları Sevip janattuları Şuldur bu dünyalardan Bäxtli bulurları Bäxtdir ol hatta dostum Bu dünyada yaşavlar Min yaratan min bäxtli Deyip günde de şular Üzülüp yarattuları Sevip janattuları Şuldur bu dünyalardan Bäxtli bulurları Üzülüp